Bilenmisiz, siz Tatarlar topşuruğunun maxsus çıgarılışın qarıysız. Әлеге çıgarılışta biz sizge otna devamında Tatarlar topşuruğunda urun alğan en kızıklı video yazmaların ko'rsatarız. Bizden ayrılmağız. Müslüman tarixli Troitsk şəhəri Qobat türlü tübəklərdən xalq icatın başqaruvchilarini özünə jiydi. Münəjat konkursu biride 3-nji tapqır o'tkərildi. Rəsul oqulları fənni əməli konferensiyası vaqtına turı kitirib uyuşturulğan bu bəygidə yıl sayın Şiləbi ülkəsinin türlü şəhər rayonlarından öz işçən kollektivlar tilab qatnaşalar. Jırla ustalığı bilən yarışırğa bu yıl Şiləbi ülkəsinin 14 rayon həm şəhərlərindən Qozaqstan, Başqırtstandan konkursantlar kilgən idi. Söz Güldar Hafizovağa. Müslüman tarixli Troitsk şəhəri türlü tübəklərdən xalq icatın başqaruvchilarini qabatjaydı. Münəjat konkursu biride 3-nji tapqır o'tkərilə. Rəsul oqulları fənni əməli konferensiya qısalarında uyuşturulğan bu bəygidə yıl sayın Şiləbi ülkəsinin türlü şəhər rayonlarından öz işçən kollektivlar tilab qatnaşalar. Jırla ustalığı bilən yarışırğa bu yıl Troitskga Şiləbi ülkəsinin 14 rayon həm şəhərlərindən, həm hatta Qozaqstandan, Башқұртстаннан конкурсантлар келген idi. Очень отрадно, что эти участники новые появляются, и особенно среди них много детей. Это действительно конкурс уникальный. У нас сегодня уже мунаджаты проводятся в Верхнем Уфалее, проводятся в Кунашакском районе и других муниципальных образованиях Челябинской области. Мünәҗат көнчыгыш шулай ук татар фольклорының бер төре. Анда тарихи вакыйгалар, туган җир темасы тасвирлана. Шулай да асылда дини идеяларны йөртүче жанр буларак үзләштерелә ул. Татар мәдәни үзәгендә без алып барадык Коръән дәресләрен. Шунда бик күп апалар йөрде, апалар безне бик матур итеп Коръән укыйлар. Аннары мин уйладым, бик матур Коръән укыйлар. Матур укыгач алар җырлый да беләләр. Шулай итеп без аларны җыйдык, и без мөнәҗәтләр җырлый башладык. Без мөнәҗәтләрне китаплар, борынгы китаплардан алабыз. Карыйбыз. Телне яңадан карыйбыз, татар телен ничек булган ул. Магнитогорскидан килгән Каусария хатын-кызлар фольклор ансамбле 10 елдан артык халкыбызның бу жанрын пропагандалый. Мөнәҗат бәйгесендә 2-нче тапкыр катнаша, җиңүләр яулый. Бу юлы да мөселман традицияларын саклау һәм популярлаштырганы өчен номинациясендә Магнитогорскидан Әлфирә Хәсәнова 1-нче урынны яулады. Мен старалась, чтобы матур булып чыксын, дип, чтобы сүзләре аңлашылсын. Бу икенче, былтыр мен Коръән получила. А менә быел менә мондай Коръән. 5 яшьтән 81 яшькә кадәр катнашучыларның 50-дән артык чыгышын тыңлаган мәртәбәле жюри агзаларын балаларның мөнәҗәте әсер итте. Я хочу поздравить очень многих, кто воспитывает детей, которые сегодня показали очень неплохие результаты, потому что они пели как раз-таки вот в той манере, манера мусульманская такая, которая предполагается пение Корана. Поэтому вот эти руководители молодцы, потому что поколение, оно должно с детства начинать и понимать, о чем они поют. Конкурсның гран-приена Магнитогорскидан Рахматулла Мирзаев лайык булды. Бәйге җиңүчесенә дипломны һәм бүләкне 2-нче көнне шул ук залда үткән Рәсул укулары форумының пленар утырышында Россия мөселманнарының үзәк диния назараты рәисе Тәлгать Сафа Таҗетдин тапшырды. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогор шәһәре. Бөек Ватан сугышы тәмамланганга 74 ел. Тик без аның китергән афәтен, кайгылары хакында сөйләүебезне дәвам итәбез. Безгә тынычлык өчен көрәшкән ул кызларыбызны онытырга хакыбыз юк. Узган тапшыруларыбызда без Мари илендә урнашкан Суслонгер бистәсе белән бәйле вакыйганы ачыклый башлаган идек. Анда Бөек Ватан сугышы алдыннан өйрәтергә дип китерелгән солдатларның җафа чиккәне хакында сүз барды. Битарафлыкка урын юк. Әлеге сюжет эфирга чыгуга шылтыратулар башланды һәм без бу теманы дәвам итәргә булдык. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага.
Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, хатларыгыз, шалтыратуларыгыз өчен. Алар безне кабат юлга өнди. Бүген дә темабыз Суслонгер. Инде белгәнегезчә, Бөек Ватан сугышы елларында нәкъ менә Марый иленең Суслонгер бистәсендә хәрби хезмәткә әзерлек өчен, телне өйрәтер өчен солдатларны җыйганнар. Әмма ул халык күңелендә, йөрәгендә фаҗига газап булып истә калган. Бүген без Татарстан Республикасы Кукмара районы Ядегәр авылында. Хәсәнова Сония апаларның өендә. Бу сезгә шалтыратырга мин гомерем буе шалтыратасым килде. Бу тема күтәрелмәгәч, Суслонгер турында бернинди дә моңа кадәр сүз булмагыз, мин бер каяда әйтә алмадым. Минем әтием башта Суслонгерда булды, Галимов Хәсән, Галим улы 1903 елны туган. Ondan әтиемнән соң абыем китте, яше дә тулмаган, 18 тулмаган. Менә абыем шушы Суслонгерда күргән газапларын абыемның онта торган түгел. Аның хатлары әни синең бердә әзрәк бәрәңгең дә юкмыни соң, нишләп килмисең син минем яныма дип, менә хатлар язды. Abim benim Hasanov Ağlamcan, Hasancan ulu, Hasan ulu. Mene abimnin resmi. Onlar mene şusunda işlegenler şundu yitip, azıqını ap kelgenler, şıqırını qazıtıp, bu azıqını salıp, kuxnyana kumip koyalar. Yanadan tegilerge qabat prikaz davay ana kisken ağaçlarınızı taşığız. Bana şunu jilkəyə salıb, 2 soldat, birisinin aytik aldı, birisi orta, yoqtağı bulğan görənəni tağın köşərədər. Şul kadar intikkənlər açlıqqa, bir benim abimına түгел, şuradan da mında birəv qayıtdı. Kilip alıp gittiler o şuranıqın. Günlərdən bir günü abim şul təvəkkəlləb, tamağı açqanға çıdı almayışı, özünün ügə deyip qaytırğa yolğa çıqqan. Ananda Volga köprü üstünde oturalar etini şasalaylar. Görgən olanı şaska haber etken, şaska haber etkesindən bunu sularada kelip alıp gitkenler. Hoş alğan ol demək Suslongerdən. Alıp bunu hazır bütün kazanmaдағы soldatlarını çıkarıp bitirgenler. Stroyga bastırganlar, aytgan sırağan indi, sen qoya baradırıyın, men qoytadırıyın, qoya qoytadırıyın, uyga qoytadırıyın, nərsəga qoytadırıyın. Men aninin bərəngilsin, bir tabaq bərəngilsin pişirtip şunu aşıydırıyım da tuyğançı, ondan men burulup gilədiriyim. Sınık, əgər də sen prisəgə primat etken bulsan, senin yaşın dolğan bulsa, mənə şuşu bütün soldatlar aldığında biz seni atadırıyıq. Seni biz atıp ötürədiriyik şuşunda. Abiyana əli 18 tugul 17'de tulmağana. Ул кабат шунда калган инде. Ул кабат шунда калган. Кабат шунда калып, күрәсен күргән инде ул. Барыбер абыем аны bu 43 yılının 13 noyabrında gitken abim indi 44 yılının nida buldu. Jayında ul frontta buldu. Demek o suğuşqa kitə alğan. Kitə aldı ul. Ul suğuştan xatlarını yazdı. 3 mərtəbə ani dedi, 2 mərtəbə nasupreniyaga kirdin, isan çıktın. 3-cüsündə çıgarmın deyip şandıra almayayım ani. Bizge yine onun niye batırlar şehalet buldu deyip bunun izleşinyesi geldi. Qara kağız abim ölgəndən soň. Abim 44'te öldü. Bu Suslongerdan gidip, ondan qutulup, ondan soğuşup, özünün vazifasını ötəp, abim sulaytıp bitti. Ətiyigiz? Ətiyim başında oğul, 41'de oğul.
Олар 41-нің июлінде кеттілер, 20 июлінде түгіл, июльде. Менә шунда сразу барсы опять шумиге эләккәннәр, Суслонгерга эләккәннәр. Әти янына әни бер мәртәбә баралды. Аны Кизнер безгә 100 километр ул. Шунда секретный часть, менә әтием шунда эшләде. Әтием 45-нче елның июненә чыккач кына кайтты. Әтием дә булды Суслонгерда, абыем да булды Суслонгерда. Олар икесе дә менә шулай әйтеп, абыем инде соннан әнә хәтер китабындалар ул Московский область, Глубоковский район, деревня, село Ермолово, шунда җирләнгән дип язылды. Суслонгердан җибәргән хатлар сакланмыймы? Мин аны сакламадым, чөнки нәрсә өчен сакламадым? Bütün хатларында менә шушы ачтан зарлану булганга. Менә шундагы эшнең авырлыгы, алар шул кадәр авыр, менә шуның өчен ул хатны мин сакламадым. Әтигез я булмаса абыегыз сөйләгәне булдымы? Ул корал тоттылар микән? Бер нинди корал да тоттырмаганнар, корал да тотмаганнар, үчене өйрәтүләр анда булмаган. Әнә шул алар әнә шул урман кистереп, бурана агач яктырып, бутатып, менә шул бер якка өйдертеп, икенче як абеттан соң икенче якка өйдертеп, ул агачларны менә шундый эшләр эшләткәннәр. Ул анда бер нинди дә үчене булмаган. Җафа чиккәннәр. Җафа гына чиккәннәр. Ул газап, ул өйрәтү булмаган, ул газаплау булган ул. Апрель айы, кояш байып килә, салкын чәкиш. Агынамҗан абыем 3 чыбык капкайткан да, топыл чыбыкларын шуны утыртты. Менә бу Шомырт Хаҗи бабайныкы, менә бу Алмагаш Хөсәен бабайныкы, менә бу топыл нидән кайттым. Менә су буеннан, менә бу 3 төрле агач бу. Менә шулар үсте. Бу бит Агынамҗан абый бу. Бу минем абыем бу. Аның янына bir topal çıkıp üstte. Onun aytan indi. Менә abıyım, менә bunысы senin улың. Менә ул Сания апаның абыйсы Хәсәнов Әгъләмҗан утырткан агач, тупыл агачы. Бүгенге көндә ул исән. Гомумән, әлегә безнең хәтердә икән, алар исән. Сүзләребез дуга булып ирешсен. Бакчабызда гөлләр чәчәк атты. Тормышыбыз кебек ямланып, урман күлләреннән аккыш кайтты, сандугачлар килде әйләнеп. Сандугачлар килде, аккыш кайтты. Син кайтмадың киткән җиреңнән, аккыш китәр урман күлләреннән, син китмәссең минем күңелемнән. Менә шулай Күкмара районының гади генә бер авылында Сония апа Хәсәнова үзенең кадерлеләрен искә алып гомер кичерә. Суслонгер фаҗигасы халык телендә генә түгел, инде гамәлендә дә. 27 июль көнне Арча муниципаль районы башлыгы исеменнән Марый иленең Суслонгер җирендә каберләнеп калган әрвахларга корбан чалдыру оештырылачак. Әгәр якыннарыгызга дугаларыгызны җиткереп кайтасыгыз килсә, рәхим итегез. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Ядегар авылы, Күкмара районы. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез төрле яклап үрнәк. Алар туган телне дә саклый, борынгыдан килгән гореф-гадәтләрне, йолаларны да белә, хөрмәт итә. Пензада яшәүче милләттәшләребез шундыйлардан. Татарлар тапшыруы Пенза өлкәсе буйлап сәяхәт итте. Күп кенә борынгы татар авыллары, гаҗәеп шәхесләр һәм матур гаиләләр белән таныштык. Хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева дәвам итәр. Пенза Россиядәге иң яшел шәһәр. Владимир Ленинның әти-әнисе танышкан һәм өйләнешкән урын. Беренче Россия циркыда нәкъ менә бирдә оешкан дип исәпләнә. Михаил Лермонтовның данлыклы Тарханы утары да бу шәһәрдә урнашкан. Ә без исә Пензага татарлар эзеннән килдек. Рәсми мәгълүматлар буенча бу өлкәдә 120 меңнән артык татар яши.
Пенза шәһәре 1663 елда оешкан, ә милләттәшләребез бирегә күпкә иртәрәк килеп урнашкан ди тарихчылар. Аларны биредәге уңтырышлы җирләр җәлеп иткән. Борынгы татарлар атлар үрчеткән, сәүдәгәрлек белән шөгыльләнгән. Татарның данлыклы династияләре, Акчуриннар, Акъегетовлар, Хаировлар, Тинчуриннарның нәсел дәвамчылары яши биредә. Гомумән, милләттәшләребез биредә бик актив, мәдәни, иҗтимагый, дини тормыш алып бара. Сәяхәтебез матур татар гаиләләре белән таныштырды. Мәтрүшкәле кайнар чәй, камыр ризыкларының хуш исе аңкып торучы нурлы йортларда кунак булдык. Пенза татарлары милли гореф-гадәтләрне күз карасыдай саклый. Аш-су серләрен балаларга төшендерә. Без бүген пешерәбез җәймә. Кутиевка җәймәсе. Безнең авылда шундый җәймәләр ясыйлар шулай. Камырны чечели ясыйбыз. Бу өлкәдән өлкә килгән шундый ниләр. Җәймәләр инде, рецептлар. Моны хәзер җәябез дә и майда кыздырабыз. Аннары сливочный май белән була, подсолнечный май белән электә безгә мазут итеп бирәйләр. Фирдәүс Казым кызы кичкенәдән басу җир эшләрендә актив катнашкан. Кукуруз, чигендер эшкәрткәннәр, Пенза татарлары электән балаларны хезмәт белән тәрбияли. Кичкенәдән велосипедта йөридем. Әнием әтәйде, әтиеңә кырга аш итәргә кирәк. Җыштыра иде сумка. Үзем нидән күренмим, башаклардан. Барам, башым гына, әтиемнең машинасын ерактан таный идем инде. Барам, әтә кызым, синең тастымалың күренә инде, беләм, бу минеке кызым килә. Балаларга туган телене кичкенәдән сеңдереп үстерү мөһим. Җирле татарлар моны бик яхшы аңлый. Фирдәүс ханым да аныкларын гел үзе янәшәсендә, үзе булдырган татар мөхитендә үстерергә тырыша. Зурныкым янымда йөри, хәзер 9-ны бетерде дә, вот только үзен күрә пешерү, төшерү, вот поварлыкка инде барырга кели. Татар шигыреңне сөйләп күрсәт. Кар, ненчеби бар, вер болсын, алып китайдым, сашылары бар. Фирдәүс Дашкина, Тумеркина тумышы белән данлыклы Кашкару, ягъни Кутеевка авылыннан. Әтисе ягыннан мырзалар нәселенең дәвамчысы, ә әнисе ягыннан барысы да муллалар булган. Кутеевкада анда ызбада күмелгән, ул минем бабам була. Вот без шул типтән анда ул прям ничек әйтим, ул бездә әүлия кебек кеше анда. Ире белән алар 2 кыз тәрбияләп үстергән. Туган йортка җыелып гаилә архивларын карау, ата-бабаларны искә төшереп утыру матур бер традиция. Уланнар бакыз, вот бу безнең ата-бабаларыбыз, бу бабабыз, карт бабабызны беләсез, вот ул булган алтын кул кузнецом булган. Минем атым Эльмира. Мине татарча сөйләргә Аникаем научила. Татарская автономия, вот Джиша, анда они вот чигябись, рисуем, пишем, вот и совсем недавно ввели татарский язык. Татарча анышам. Сөйләшәде беләм. Да, сөйләшәде беләм, но вот, а вот с детьми мы все тоже пытаемся каждый раз договариваться, что вроде бы давай этот, да, допустим, татарча сөйлибез. Пенза шәһәрендә әле күптән түгел татар яшьләр хәрәкәте дә булдырылган. Бер малай монда бар, ул устраивает татарские вечеринки. И алар вот где-то, год, наверное, начали. Еще, правда, ни разу не была, но, как бы слежу за ним. Мне прям нравится. И алар нидән, Казаннан привозят артистов молодых. Татар гореф-гадәтләренә карата бик игътибарлы бу гаилә. Алма агачыннан ерак төшми бит. Эльмира үзе дә әнисе кебек шигә, гарәп каллиграфиясын өйрәнә. Татар белән бәйле бер нәрсәгә дә битараф түгел. Сейчас у нас с мамой есть мысль выпустить небольшую брошюру, вплоть до того, что, например, как правильно хоронить людей, как правильно проводить никях, чтобы мои дети замуж вышли ровно таким же образом, чтобы они вот в старых татарских традициях, и мы хотим передать это нашим детям. Фирдәүс ханым гаилә музеенда булдырган, йөрәгенә кадерле булган ядкарларны җыя. Вот бу күлмәк әнием яшь вакытында тектергән булган. Әниемнең күлмәге минем әниемнеке. Бу яшь килен фартыгы. Аныкы йорткаланган иде. Мин аны фасонын алып, вес тегеп, чигүләрен восстановить итеп, үзем тегеп чыгардым инде моны.
Читтә яшәп тә милли гореф-гадәтләребезне, туган телне саклаучы милләттәшләребез бөтен дөнья татарлары өчен үрнәк. Ә инде без Кукмара сәүдә маркасы белән берлектә үзебезнең бүләкләрне таратуыбызна дәвам итәбез. Бүгенге бүләгебез Фирдәүс апага тапшырабыз. Рәхим итеп алыгыз, рәхәтләнеп кулланыгыз, Фирдәүс апа. Шулай итеп милли ашларны пешерүегезне дәвам итегез. Алла, рәхмәт Ләйсән. Тагын килүдә мин сезне моны белән пәрәмәтчә ашатырмын инде. Амин, шулай булсын. Кабат күрешүләр насыйп булсын. Булсын, я. Һава торышы нинди булуга карамастан, Кукмара савыт сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Кукмара тәмле ризык, уңайлы савыт саба. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Пенза. Икенче бөтен Россия драматурглар семинары Татарстан Республикасының Биектау районында узды. Оны Мәдәният министрлыгы, Татарстан язучылар берлеге һәм Татарстанның Биектау районы хакимияте оештырды. Быелгы семинар эшендә Татарстан һәм Россиянең башка төбәкләреннән килгән драматурглар, профессиональ театр режиссерлары, театр белгечләре катнашты. Семинар 2 көн дәвам итте. Аның барышында 15-кә якын әсәр укылды һәм анализланды. Сүз Динара Хабибуллинага. Бүген Биектау районы Кече Битаман авылында 2-нче бөтен Россия драматурглар семинары үтә. Чара татар халкының атаклы шәхесе, язучы, драматург, публицист Туфан Миннуллин исемен йөртә. Синең исемеңне без әле искә алырбыз шушы җирдә. Кызганыч ки, синең белән без Ашыт елгасы буенда балык тотып утыруларга ирешә алмадык. Шушы Марий урманнарында бергәләп гөмбә җыя алмадык. Әмма ләкин син минем күңелемдә. Артисты и писатели, и драматурги за дружбу между народами. Молодцы татарстанцы! Бөтен Россия драматурглар семинарының әләмен Татарстанның халык язучысы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Туфан Миннуллинның сабакташы Рабит Батулла күтәрде. Туфан шагыйрь бит. Драматург айрым, аның турында сөйләшергә кирәк. Менә шулай җыеннар оештырырга кирәк. Ләкин әле аңа айрым бер җыен кирәк аның шагыйрьлегенә. Ул зур шагыйрь ул. Семинарны үткәрү урыны да айрым бер тарихка ия. Бу авылда Ашыт елгасы буенда Туфан Миннуллинның гомеренең соңгы елында салдырган кечкенә генә җәйге йорты бар. Ни кызганыч, ул анда бер төндә йокламаган. Менә шушы самавардан чәй генә эчкән дип сөйләделәр. Заманында бу самавырдан үзе кайнатып Туфан ага Миннуллин кунакларны сыйлаган, үзе чәй эчкән. Әле менә аның үзенең өендә дә шул самавыр белән төшкән фотолары бар. Очрашуда Татарстан, Башкортстан, Марий Эл, Удмуртия республикаларыннан драматург, режиссер, театр белгечләре килгән. Һәр кем өчен бу чара мөһим һәм үзенчәлекле. Удмуртия язучылар берлеге рәисе Петр Захаров әлеге семинар бигрәк тә яшь язучыларга, драматургларга ничек тә әсир итүе, аның әһәмияте бүгенге көндә драматургиядәге проблемаларга тукталды. Идет хороший анализ, и мне кажется, это очень полезно для всех драматургов, потому что вот такой вот этой советской школы сегодня не хватает. Молодые драматурги, с которыми я тоже часто встречаюсь в Удмуртии, к сожалению, они вот этой школы не имеют, и они говорят, что они современная драматургия, арт-драматургия, многие термины они подписывают себе, но основы драматургии так и они до сих пор не знают, а основы делаются вот таких семинарах. Театрга кирәк булган репертуарны булдыру ул заман бурычы. Һәм менә драматургларның әлеге җыены ул нәкъ менә шушы сорауга җавап эзләүнең бер юлы. Бүгенге драматурглар биргән әсәрләр арасында да төрле жанрлар һәм төрле сыйфатлы әсәрләр бар. Минемчә, бик кызыклы әйберләр. Күпме көчле әсәр язсак, милләтне тәрбияләүгә өлеш керткән булабыз ди Данил Салихов. Әлдермештән әлмәндәр кебек әйберләр без күбрәк язсак, без милләтнең телен дә яшәтәчәкбез. Гореф-гадәтләрен дә оныттырмаячакбыз. Эшләгән кешенең хезмәтен күрү, аны яшәтү, ул яшь буны тәрбияләү. Әгәр дә милли телдә драматургия булмаса, милли театрның бик зур өлеше төшеп калыр яки китек булыр иде, дөресрәк әйткәндә. Үзебезнең танылган образларыбыз, үзебезнең пәһлеваннарыбыз, үзебезнең геройларыбыз булырга тиеш. Семинарда тәнкыйтьчеләр әсәрләрне укып, анализ ясадылар.
бердән артка чигән автоматын кора. Әлеге семинар телебезне, милләтебезне һәм әдәбиятыбызны саклап калуга һәм үстерүгә зур йогынты ясый дисәк, дөрес булыр. Динара Хабибуллина, Татарлар, Кече Битаман авылы, Биектау районы. Сау булашырга вакыт килеп җитте. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.